Әкиятенең өзек. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр, җырлаганда кичен тавыклары җырлый диләр. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә, җир җиләк. Күз ачып йомганчы җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби чыршы, нарат төпләрендә ятканың бар. Хәл җыеп, күккә карап, юкә каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлә бергә үсә. Аллы-гөлле гөнҗәләр, ак, кызыл, ал, сап-сары, Зәңгәр, яшелдән чәчәкләр, Һәр тарафка тәмле исләр Чәчәкли бу чәчәкләр. Үпкәлиләр чәчәкләрне Төрле төсле күбәләкләр Килә, киткән булып, Тагын да шунда чүгәләп. Зур бу урман, чикләре күренмидер, диңгез кеби, биниһая бихисаптыр, гаскәри Чыңгыз кеби.